Җирлекләрдә үткәрелгән төрле чараларга күргәзмә ясый башласалар, йолдызлы йолдызларыбызны барлый башлыйбыз. Дөресен генә әйткәндә, бу гел гадел булмый. Бу чиракта чын хезмәт кешеләре читтә кала. Күп вакыт без аларны күрмибез. Чөнки аларның матур сүз сөйләп йөрергә вакытлары калмый. Алар гел хезмәттә. Язма әнә шундый йолдызсыз йолдызлар турында. Ужмар авылында яшәүче Сәлим абый Галимҗанов 1950 елның 26 маенда туа. 1967 елда Чепья урта мәктәбен тамамлап, туган авылы Кама колхозында төрле эшләрдә хезмәт куя. Аннан үрнәк техникумында электрик һөнәрен үзләштерә. Шуннан хәрби хезмәткә алына. 1971 елда армиядан кайткач, колхозга эшкә керә. Безгә токар кирәк дигәч, яңа һөнәр үзләштерә. Чепья сельхозтехникасында 3 айлык стажировка уза. 3-нче разрядлы специалист документын кулга алгач, Кама колхозында токар булып эшли башлый. 1971 елның 23 сентябреннән бирле шушы хезмәттә дип сөйли Сәлим абый. Станок артында мин Камил абый Галимуллин алыштырдым. Гомер буе сайлаган һөнәремә тугры калдым. Яхшы хезмәте өчен 1987 елда Сәлим абыйны Сочига ял итәргә җибәрәләр. Шуннан алган җылы тәэсирләрне ул бүген дә хәтерли. Кара диңгез буенда төшкән фотоларны саклый. Авылның атаклы токары иҗатка да һәвәс. Авыл сәхнәсендә куелган төрле спектакльләрдә катнаша. Сәлим абый уйнаган туганнар, Кара тәүбә, Ак тәүбә, Язылмаган законнар, Кияүләр, Күк капусы ачылса спектакльләрен авылдашлары бүген дә яхшы хәтерли. Кыйммәтле җиһаз байлык артыннан куу белән шөгыльләнмәде. Үз-үзен аямыйча, бар көчен, тырышлыгын куеп, туган авылына хезмәт иткән кеше. Эш дәверендә үзен хезмәт сөйчән, намуслы, тырыш, белгеч итеп таныта. Ул хәзер генә бөтенләй бер кибеттә бар. Авылларга барган су, газ кертү компанияләрендә, хәтта тирә-як авыллардагы һәр хуҗалыкта да Сәлим абыйның кулы керде. Авылда гына түгел, күрше авылларда да аңа иң катлаулы детальләр ясату өчен киләләр иде. Яңа типтагы станокларда да ясый алмаган детальләрне ул кайбер җирләрен инде шпагат белән бәйләү дәрәҗәсендә тузган, үзеннән дә өлкән булган станокта ясый. Сәлим абый 2010 елда лаеклы елга чыга. Пенсиядә булуына карамастан, кооперативка ярдәм кирәк булганга гел эшен дәвам итә. Бүгенге көндә аягына катлаулы операция ясату сәбәпле ул вакытлыча станок артында түгел. Бәйрәм көннәре якынлашканда, хөрмәтле авылдашыбызны туган көне белән тәбрикләп, иң якты теләкләребезне юллыйбыз. Сәлим абый, сезгә ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, олы бәхет, якыннарыгызның игелеген күреп, озын гомер кичерүегезне телибез. Киләчәгегез җыр кебек матур, кояш кебек якты, туачак таңнарыгыз һәр вакыт аяз булсын. Чынлап та, кеше хезмәте зур әһәмияткә ия. Нинди генә һөнәр иясе булмасын, үз хезмәтен яратып, яхшы итеп башкарган, үзенең эше белән бик күпләрне бәхетле иткән затлар хөрмәткә лаек. Нинди генә чорда яшәсәк тә, без намуслы хезмәт иткән кешеләре булып көн итәргә тиешбез. Шул чакта гына безнең барыр юлыбыз тигез булыр. Әйтәсе килгән сүзем шул. Хөрмәт ул үзлексез эшләгәндә генә табыла. Нәкъ менә Сәлим абый Галимҗанов кебек.